Бакалы районы Башкортстан үзенең матур табигате белән каршылы. Башкортстан булсын да атларсыз булмасын ди. Менә Бакалы районының атлары Башкорт далаларында атлар инде. Инде шәп атлар. Менә таулар. Безнең юлдашлар әйтәләр пирамида дип, пирамидага ашамасалар да бераз ашаганнар шулаймы? Бишән кибәннәрен ничек матур иттереп иеп куйганнар, күрсәтәсем килә. Дуслар, карагыз әле. Безнең Татарстанда шулай ияләрме? Бишән кибәннәрен. Менә тауга төшәбез, тау астына. Югары Яркәйгә килеп җиттек. Безнең тормыш рәвеше Татарстанлардан аерылмый. Шулай ук матур төзек йортлар. 1-2 этажлы йортлар күрәм. Хөрмәтле дуслар, без Башкортстанда, Югары Яркәйдә, менә яңа ел монда да сизелә. Мин Зилә белән интернеттан минем коллегам. Ничек сиңа Башкортстан ошыймы? Ошый. Татар язуларында монда очрату була Башкортстан Республикасында. Мин күрмәдем татар язуларын, кайда Шибәркәй күрдем? дигән шеш тарашхана үзәген күрдем. Шибәркәй дигәнме? Шибәркәй Нигә әйтмәдең, төшергән булыр. Исәнмесез, кызлар? Беренче безнең танышыбыз, сезнең исемегез ничек? Алсу, син монда яшисеңме гомер буе? Гомер буе түгел, 6 ел гына. Син Алсу татар кызымы, башкорт кызымы? Мин үзем татар кызы. Шулаймы? Сездә татарлар, башкортлар яши? Не, татарлар, в смысле, Башкортстанда татарлар да яши, башкортлар да яши, чуашлар да яши. Илеш районында татарлар инде күбрәк, марайлар, удмуртлар бар, урыслар күренгәли. Шулаймы? Ничек яшәүләре Татарстанга караганда? Җиңелме, авырмы? Татарстанда яшәп караганым юк, әйтәлмим. Әйдәгез безгә. Юк, сездән. Яңа ел каршыларбыз бергәләп. Юк. Без Татарстаннан, Казаннан. Мин блогер Фәгыйлә Шакирова һәм Зилә исемле минем подружкам. Без менә бөтен республика буенча татарларның хәлләрен белеп йөрибез. Ничек хәлләрегез? Хәлләребез Аллага шөкер. тигеләгрәк ата кортка кешегәмсез. Миндәни хәлләребез әйбәт. Әгәр дә мәгәр сез бик яхшы шушы тиклем үзебезнең сибелеп яшәгән татарларыбыз турында кызыксынып шушы блогер белән эш алып бара икәнсез, моның өчен сезгә чын йөрәктән рәхмәт әйтәбез. Безнең татар халкы нинди генә илләрдә, нинди генә җирләрдә яшәмәсен, ул үзенең чын татар, чын милли, чын йөз белән яшәргә тырыша. Чөнки без татарларбыз. Нинди генә авыр еллар, сугыш еллары булмасын, безнең бүгеннән мактанып телгә алырмын. Безнең гомерлек даныбыз булган Җәлил, Тукай, Хадый, Роберт Миннулиннар кебек безнең язучыларыбыз үзебезнең күңелебездә яши икән. Без татарбыз. Субханалла, сезнең исемегез ничек? Минем исемем Михаилә, фамилиям Яндирова, Шейх Әхмәтовна. Чөнки минем үземнең буынам Казан ягына барып тоташкан. Минем ерак бабайларым бу якка элек-электән үк дини эшләр белән. Минем әткәмнең, минем бабамның бабасы указлы мулла, ягъни дипломны мулла булып шушы якка килгән. Субханалла. Указлы мулла булып килгән Башкортстан ягына күчеп, Әнкәй ягыннан Кортатай. Менә әйтәләр, Башкортстанда документ буенча башкорт диләр, үзләре татар диләр. Бу сез моны ишеткәнсез бармы? Ул һәрбер җирдә дә яшәгән җирдә үзләренең соннары. Менә тиздән җаны исәбе алып булачак. Кем үзен татар дип таный, кем чыннан да татар рухлы. Алар татар булып язылалар. Кем инде мескен, безнең халыкка не мескен кешеләр кирәк? Татар бер кашанда мескен булмаган.
bir koşanda bir taraf bulmagan. Bir yazmаны укыган идем. Монда Илеш районында 70-80% башкортлар яши дип язалар. Estağfurullah kim şulay dep yazan. Bilesizmi bunda 6 yıl yaşım bir boşkurt görgenim yok. Men elişler kişilerden sorayım da boşkurtlar var mı dep onlar aytdı. No bir iki kelin bulurga mümkün indi. Şunda boşkurt eki mena komandirovkaga kelgen kişiler boşkurt bulurga mümkün indi. Bunda bir boşkurt da yok deyler onu. Алсу, әміне сіздің туғандарыңыз арасында документ бойынша башқұрт, үзләре татар кішілері бар ма? Benim tuganlar orasında yok. Bizden tuganlar borsa da şötün atıp min dotar deyip duralar. Allah'a şükür. Hem onlarını birisi de başkır deyip yazmay. Men üstöbe etesim kele. Bizim tugan oğlum Şişme rayonu Kolmoş oğlunda. Okutuşu bulup işlegen ömür boyu Tulakov'un Nuslet Emirgaliyevna arxivka borgan, dokumentlarına kütergen, şukungan hem delillegen bizning avulda şi totarlar yaşı bir boşkurt da yok. Şundan ittirip bizning Kolmoş oğlun totarlar deb yazganlar. Көрші şi totar avulun safar termeni boşkurtlar deb yazganlar. Onlardan Nuslet Emirgaliyevnalары bulmagan. Bütün milletlerde uzara tatu, dus bulup, mına tiklim yaşayanlar uzara tatu bulup, dus bulup, kişik yaşayan biz şulay yaşayız. Рәхмәт сезгә. Без югары Яркәйдә яшәүчеләр белән танышачакбыз. Исәнмесез, Гүзәл ханым? Сенсіз? Гүзәл ханым инде безнең мәдәният үзәгендә эшлисә, шулаймы? Кем булып? Методист. Гүзәл ханым, без хәзер кемгә керәчәкбез? Біздің районның ең талантливый, наверное, гаиләләрнең берсе, который кул эшләре заниматься итә, алар гаилә белән шөгыльләнәләр. Саттар да Нисапа. Әни апаларга кунакка керәбез. Исәнмесез? Сенсіз. Казан кунакларын Башкортстан кабул итә. Этегез усал түгелме? Әнис апа безне менә кулларыбызны дезинфицирует итә. Әйдә, синекендә. Менә. Бик сакланасыз, ширләмәгез. Монда безнең тропический лес хисап ителгән. Иң өстән карасак, тропический кошлар утыралар. Монда безнең монда ерактан водопад суга кирен агып төшә. Монда безнең жугала. Монда безнең калибрлар астына чибриләр. Орхидеялар кырында. Монда жар птица безнең өстәлдә утыра. Ишек кырыенда перекладина жар птица утыра монда. Бу өйнең һәр нәрсәсе сезнең үз кулыгыз белән эшләнгән, шулаймы? Идәннәргә кадәр. Идәннән бөтен агач монда мин үз кулым эшләнгән. Сөембикә. Сөйләгез, сез моны кайчан эшләдегез? Bu Сөембикәне мин эшләдем Курылтайга, бездә Курылтай булды. 18-нче, наверное, или 19-нче елны микән Уфада. И шунда мин выставкага бардым. И шул Курылтайга багышлап дружба народов идет. Шунда мин менә шу кукланы эшләдем. Әнис апа үзенең сәнгать остаханәсенә алып төште безне. Сезнең монда үзегез эшләгән кул эшләрме булар? Хәзер сөйләп алып китермен. Менә монда күкрәкчәләр, менә головные уборы. Именно сейчас сөйләшәм күкрәк. Головные уборы. Бу башкорт хатын-кызларның күкрәкчәләреме? Да. Безнең татар белән башкортлар арасында бик күп якын культура якын бит инде. Телдә бик ерак китмәгән. И киемне обычно татар халыгы безгә килсә бик матур әйбер булса, үзләренә алып тигәләр итне. Без татарияга чыксак, ну хатын-кызның шундый күреп матурны киясе килә. Поэтому все здесь взаимосвязано. А булары, я это коллекционирую. Менә минем квартирның әнинең әнисенең тастымалары. Монсы минем иптәшемнең инәсенең инәсе тоже допотопные вещи. Монсы тоже менә мин аскынныкы үзе, аскынский район. Вот менә тоже минем квартирның әйберләре. Я вот коллекционирую. Монсы менә безнең 5-6 Ибрагим дигән хәзер авыл бар. 1700 какого-то года меня шаршол бирде бер әби. Ну, мен еще экспедиция ашагам. И шушыны менә бер өлгесе, ул сугаган бит инде.
яхшы үлгілерін алып, менә куйдым үземә. И шунырдан Илеш әбигә күлмәк тіктім. Специально Аскынға барып, музейға барып, экспедиция барып, көріп, менә тіктім инде. Монсы тоже северо-западный, монсы немножко стилизованный деймә. А монсы менә безнең хаш безнең якта кия торган, и Татарияда киелер. Хасите, а бездә дуэт называется. Кул эшләре сезнеке. Ну, где-то Иркутская китте эш курчак коллекционер сорап алды. Бер курчакка күпме вакыт уза? Ну, примерно 20-30 дней инде. Берәр ай. Ипләп кенә эшләсәң. А булай можно и за неделю. Ну, алай бит көнлекне утырып булмай, нельзя, давление подскочит. Ә материалларны кайдан аласыз үзегез? Сатып аласың инде. Әнисапа, сез башкортча беләсезме? Ну, безнең тел, мин бит инде северо-запад кашкадан безнең набыла сөйләшәбез. Исәбез, пыска-пысабыз. Ә булай үзара гаиләдә татарча сөйләшәсез? Ну, мин Илеш районында бит 50 ел яшәйм. Мин уже... Илеш районында татарлар яши бит инде. Ну, здесь и татары, башкиры есть, но башкиров меньше. Была язылган инде, что башкиры деп, а фактически тел безнең, ну, рядышком живем. Все перепутано. Татарча сөйләшәләр. Менә и Менә монсы безнең татар кызы керә. А бу тоже Илеш кызы. Илештәр, без Илештә Актаныш бит бергә. Матур. Менә Әнисапаның тагын бер яраткан күршәге курай уйнаучы егет. Ә сезнең гаиләдә курай уйнаучы юкмы? Юк, гитарада уйнайлар, шунда пианинода девочки все у меня, вот у нас в музыкальной школе учились, бөтен сюда внучкалар, они играют. Башкортстан буенча сәяхәтебез дәвам итә. Тормышларыгыз ничек? Nereden geldi? 86 yaşındaki evinin ne bedisi olsan indi. Yani yürüp durga şuşlay. Ele ufadan. Ә менә сез Казан татарларына нинди сәлам юлларыгыз? Казан татарларына. Ey okuymadan da balalarının işi jurnallar kozan çıkara kübere. Kozan çıkargan. İşkiler, ilikler. Kozan tatarlarıyım. Gel kungilim. Uğramak istemeye eteleyim indi. Ә сез Казаннан газета, журналлар яздырмыйсызмы? Yok şu indi. Pensiye. Belekeyine pensiye bilir. Şu ev pensiyonerlerine niye ışıdırak bile vermeyler miyken? O kızı kilerik. Сез Казан журналларын кайсысын алыр идегез? Uf bitalar. Suyumdaki işinde kalmayın. İnsult geçirgen. Сөембикә журналы. Suyumdaki aybatın dol. İyi selamet olsun. Kim? Selam. Мен өзім татарша сөйләшәм инде, булай башкорт язылган инде безнең әнкәйләрдән килеп шулай. Дөрес хәл дип уйлыйсызмы шулай итеп? Сез татар булып та документта башкорт дип язылуны. Әллә инде без өйрәндек бит инде. Ә менә сез үзегезне башкорт дип саныйсызмы? Ә сез үзегезне башкорт дип саныйсызмы, татармы? Миңа одинак. Элеклемәдер ничектер язганнар инде барсында башкорт дип. Татарлар күп бит. Ә ни өчен үзләре татар булып та башкорт дип язырганнар икән? Олар үзләренең төп чыгышын белмәгәч, Башкортстанда яшәгәч, без башкорт дип белгәннәр инде. Шуның өчен башкорт дип язырганнар. Менә шул. Ә хәзер күбесе татар дип язылачак микән, башкорт микән? Хәзер бит кеше аңлы. Мен үзем татар дип язырам. Без алай претензия биргәннәре булмады. Нигә син башкорт түгелме дип әйткән кеше юк. Шей көне кунакка килегез бездә нык матур. Еркейнең матурлыгы, ул авылларның матурлыгы. Еркей ул менә шишкәдә генә тора, бөтен җирдә клумбалар, бөтен җирдә резной скамейкалар, кеше өчен эшләгән инде. Комфорт, красиво, чтобы было эстетично. Гүзәл ханым, хәзер без кая барабыз? Без хәзер сезнең белән Бүләк дигән авылга барабыз. Без Бүләк авылына килдек. Бүләк авылы шундый табигатьнең матур җиренә урнашкан. Шунысы кызыклы. Бу тирәләрдә бары тик 10-15ләп йорты булган авыллар бар. Без кемнәргә килдек, Гүзәл ханым? Балакайым, без Зилә апага килдек. Зилә апалар береки, безнең береки авылларның берсендә торалар, Бүләктә.
Авыллары береки булса да олы күңелле кешеләр яшәйләр. Бу кешеләр инде безнең кул осталары, болар талдан, камыштан, матур әйберләр эшләйләр. Исәнмесез? Кереп танышып чыгайлар. Ничек тормышлар авылда? Хорошо, живем потихоньку. Что делать? Менә Бүләк авылында шушындай йортларда яшиләр. Безнең милләттәшләребез. Нәрсә эшлиләр икән, әйдәгез керик, карыйк. Нинди гаҗәеп йортлар. Исәнмесез? Исәнмесез, Зилә ханым? Здравствуйте, саусыз. Мөмкинме сезгә? На зиму все уезжают. Һә, шулай менә. Менә бу кәнәфи талдан үреп ясалган. Күрәсезме? Илеш буенда үскән таллар. Нинди алтын куллы кешеләр яши монда. Менә тагын бер кәнәфине күрсәтәм. Нинди матур кул эшләре. Андрея, занозу прихватите. Давай я один. Менә бит аягыма дәрәҗәле кешеләр булгач, аягыма хәтта кидерәләр, алай кирәк түгел инде. Юк инде занозу бит менә. Күрсәтегез әле, мөмкин булса, ничек эшлисез? Менә, снимайте мастер. Это его работа. Вставляю, загибаю и погнал. Үз гомерегездә ничек кәнәфи үрдегез? Таких штук 20. Ә кайчан шөгыльләнә башладыгыз бу эш белән? С 97-го года. 97 елдан инде үрәсез. Тагын нәрсәләр эшлисез? Кроме сундука я и шифонера больше ничего не делал. В смысле, все делал. А вы делаете под Шифонер. заказ? В основном по заказу. Вот то, что себе так потихонечку делаем, остается. А много? Это по выставкам ходил. Много ли заказывают? Бывает, сейчас в последнее время вот эта эпидемия, наверное, заказчиков нету. Вот один приехал, заказал. Менә Зилә интервьюла. Әйтегез әле, менә шушы талны суда ничә көн тотасыз? Үрер алдыннан. Нет, мы ее варим 8 часов. 8 сәгать талны кайнаталар. Варим. Белә идегезме? Я могу показать, у меня там осталось. Әйдәгез, күрсәтегез. Һәм менә эш кораллары. Ну, вот так вот. А так. Что хочешь с ней, то и делай. Менә сыгылмалы тал эш коралына әйләнде, шулай бит? Ничего и не бывает. Димәк, бу эшне һәркем үзләштерә ала, шулаймы теләгән кеше? Ну, Менә кто- мин кто эшли еще алачакмынмы? Теләсәм. Месяц поучиться. Все, начнешь. Казанга начнешь делать. кайткач, тал җыям да үрә башлыйм инде. Мы как Алла раз там и обучались. Ә менә авылда кемнәр сезнең яши? Татарлармы, башкортлармы? Татарлар. Ә Инде сез- татар. Татар. Ә документларыгыз буенча кем? Татарин. У меня мать с отцом Ильжевские. Верхний Старого Куктова есть. Есть Нового Куктова. Вот они оттуда. Мать со Старого Куктова, отец с Нового Куктова. И вот выходцы. Ә нишләп әйтәләр документта башкорт дип язылган дип? То, что проживаем в Башкирии. Ә сездә дә Вот шулаймы? Башкирия. Я татарин, у меня по паспорту татарин. А вот зато племянники у меня, отец у него удмурт, мать татарка, а он башкир. Вот такое бывает. А ник шулай килеп чыкты бу? Ник шулай килеп чыккан? Паспорт дали в Башкирии, значит башкир. Ә сез үзегез моңа ничек карыйсыз? Бу дөрес хәлме? Нет, конечно. Как вот в Башкирии жители, допустим, русские родились, и что он башкир по национальности. Менә бин интервью алганда әйтәләр, паспортта ди безне ди башкорт дип язгач, без бит инде башкорт дип мин шаккатып җөрим әле, шулай дип безнең татарлар шундый фикер ишеттем.
Менә безне Башкортстанда яшәүче бер башкорт битнесендә диләр. Ну, нет, у нас как вроде неправильно. Не знаю. Рәхмәт сезгә. Шундый татарларны да очрату Башкортстанда безгә өмет уята. Менә Зилә ханым курчакларда ясый. Күрәсезме, нинди курчаклар? Нигә ямсыз дип әйтәм, миңа калса шуның хәтле матур. Бабушек делали, бабушек. Әбиләрме булар? Әбиләр. Бу әкият геройлары түгелме? Может, такие. Менә яңа ел алдыннан. Нинди матур. Баба Ёшка. Бу Баба Ёшка. нинди матур тәпиләре. Зилә ханым, сез күптәннәнме шундый курчаклар ясыйсыз? Ясайбыз. Менә Зилә ханымның курчаклары. Бу нинди материалдан эшләнгән, Зилә ханым? Это газета. Менә газетадан Газета. эшләнгән курчаклар. Газетадан. Ничек эшләргә аны? Статуэтки. Мне күп вакыт кирәкмәй. Ну, удобно. С детьми заниматься. Менә газеттан үрелгән истәл күрәсегез килсә, Башкортстанның Илеш районы Бүләк авылына килегез. Зилә ханым сезгә күрсәтә. Ничек газетадан төрле фигуралар эшләргә була. Курчаклар, истәлләр. Менә бу йортта чын-чынлап алтын куллы осталар яши. На чемодан. Чемодан. Тоже газеттан эшләнгән. Газеттан эшләнгән Чемодан. чемодан. Надо было на Күптән чемодан. эшләдегезме буларны? Былтыр, кыш кына. Җәй бит инде эшләп булмай, зимой. Менә мондай, менә бу газет. Менә элек толдан җәйдерәк. Хәзер толгыдан иптәшем эшләй, ә мин газеттан шушлай эшләйм. Менә шушы төп дип атала менә. Донышко. Шушындыйны йөзне үрсәң, будешь мастер плетения. Красивая. Даже серьги с тобой похожи. Менә газетны кисәбез. Газет дигән әйбер, аның үзенең направлениесе бар кискәнче. Например, газетны резать вот так вдоль. Желательно 5-7 сантиметров. Менә шушыны надо икегә бүләбез шушы. Чем толще, калын спицы булса, калын була. Менә тотып кара әле. Менә тырнак очы белән шушылай. Китерәсең дә. Зилә ханым безгә мастер-класс күрсәтә. Итәсең, бу кулны буякка быккынна. Вот. Нәрсәдә Үзе булса эшләп була. үзе китә. Карасаң. Бу Бер нәрсә нәмәсе өчен дә кирәк, Зилә ханым? Бу материал из газеты, чтобы плести корзины, ну что хочешь. Обязательно клеилайсың, шулай, обязательно. И те же статуэтки, шушы газеттен үрелә. Шамил абый үзенең хуҗалыгын күрсәтә. Монда газ кермәгән, алар мич ягалар. Менә утыннары. Менә яңа елның чыршысы. Чыршы алып кайттыгызмы әллә, Шамил абый? Да. Әле куймадыгызмы? Нет. Менә Ждем. урманнан чыршы көтәбезен. Күнә. Кентенгә ауыша, шуңа күрә күренми дә инде. Әйдәгез карыйк әле. Бу сыермы? Менә Шамил абыйның сыеры. О! Булары күркәләр. Сәлем, күркәләр. Сәлем. Менә безнең Шамил абыйның. Ого! Менә бит. Бычок. Нәрсә ашатасыз? Печен? Корм. Сен, комбикорм. Сез кайчан күчеп кайттыгыз бу авылга? Вот 97 год. 97 елдан бирле. Да. Авыр түгелме шундый кичкенә генә авылда яшәү? Бывает. Нәрсәдә авырлык? Уход. Аптекалар юктыр инде монда И кирәксә. вот тут ни магазина, ни аптеки, ничего нету. Ни школы, ни клуба. Үз машинагыз бармы? Бар. Шул машина белән район үзәгенә барасыздыр. Да. Там закупаемся.
Закрыли магазин. Еркей жуынан келесің де мұнанда маншарға барып